Идел ярының ишелеуін туктату күнүзәк мөһим бурычларның берсе. Кама Тамагы районында елга ярын ныгыту буенча зур күләмле эшләргә әзерләнәләр. Елга ярын ничек үзгәрәчәк? Хәбәрчебез белеште. Әлегә Идел елгасы яр буен кар каплаган. Язгы ташу башлану белән ярның ишелү куркынычы арта. Яр буеның ишелүе үз йортлары белән торучыларны борчый. Йортлары су астында калырга мөмкин. Шуңа күрә кайберәүләр йорт кураларын тизрәк сатарга тырыша. Мы сколько ждем это, понимаете, нет? Это когда начался вот это? Вот я 48-го года рождения. Вот за это время метров на 20 ушло под воду. Узган ел елга яры ишелеп кеше җәсәтләре дә табылган. Бу урында борынгы зират булган. Зират ишелмәс, туристлар юлын туктатмас өчен быел яр буйларын 9 метрлы трәкләр белән ныгыталар. Әлеге эш табигый ресурсларны яңадан торгызу һәм куллану федераль программасы буенча алып барыла. В основном, конечно же, это разрушение за счет перепада уровня водохранилища. Әлеге объектның ызынлыгы 580 метр. Монда бик ярларны күрәбез. Ишелүне туктату өчен кичекмәстән ярны трәкләр белән ныгытырга кирәк. Бу урында Иделнең агымы да көчле. Бу Кама тамагында Идел ярын ныгытуның икенче этабы. Пристань янында биек трәкләр куелган инде. Обязательно надо закольцовывать. Безнең киләчәктә инфраструктура булдыру планы да бар. Янәшәдә юллар төзелә, ялтырткыч җайланмалар әзер инде. Идел ярын ныгыту эшләре апрель айында башлана. Әлегә кар безнең эреп агуын көтәләр. Шунысы ачык, янәшәдә яшәүчеләргә уңайсызлыклар бетергә тиеш. Алия Галиуллина, Айнур Вәлиәхмәтов, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары, Кама тамагы.